Халык арасында иң бұрынғы жанрларның берсе мөнәҗәт. Республикабызның район ауларында мөнәҗәтләр кичәләре, фестивальләр оештырыла. Шундый регионара мөнәҗәт фестивале Буа районының Исәк авылында 4-нче тапкыр узды. Дини тәрбияви чарадан Мөршидә Җихан репортажы. Biz Kızılkamış avulundan kildik. Bizni әзірләде безнең укытучыбыз. Bu мөнәҗәтнең исеме Җимбакин. Без аны бик яратып өйрәндек, репетициялар ясадык күп-күп. Берсәк борчылдык та инде, ләкин без өйрәнелдек, безгә бик ошады. Ошатып мөнәҗәт өйрәнгән ике Сәмирә сыман балалар күбрәк катнашсын дип тырыша әлеге бәйгене оештыручылар. Элек гаять олы яшьтәге апалар иде. Яшьләр әзерләгән. Соңгы 2 елда яшьләрдә күбәйделәр, балалар да килделәр, күргәнегезчә. Иң яшь катнашучы Сәйдә Абдрахманова дәванисе белән дуга өйрәнеп килгән. Ирекмеләришкә аллаһ рәхмәте яусын. Безне шушылай менә төрле төбәкләрдән Чуваш ерында бабетендә килгән дусларыбыз, килгән мөнәҗәт итүче ханымнар белән, кызлар белән безне таныштырып, безне чыраштырган өчен аллаһ рәхмәте яусын. Yarlı kasin, yarlı kavcı, Rabbim Allah'ım, Rabbim Allah'ım. Münəccət etkəndə kişi varsa da ixlas. İxlas olmasan dində olub bulmuyor. Din yanında yürürge bula, ama dində bulasın ekan, sen de ixlas olurğa tiyirsin. Bunda da münəccət etkəndə mənə şunsa ışı, kişiler varsa da açılıb, şun könüldən ixlas. Ихлас мөнәҗәтчеләр белән бергә фестивальдә Курай моңнарын яңгыратучылар да булды. Бәйгегә килүемә бик шатмын. Чөнки үзем өчен бик күп мәгълүмат тупладым. Бик күп күренекле кешеләр белән очраштым. Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина мөнәҗәт бәйгесенең жюри рәисе, шулай ук катнашучыларга остаханә дә үткәрде. Her avulның bir kişisi bulurga tiyиш şunday. İmam ol, belki maddi yardım da kursata almay turgandır. Amma lakin mena şulay tirib birleştirip, halkını birleştirip, kişilerini toplap, her avulda var, her yurtda var münəccət etüşü. Onlarga үйрәтергә генә кирәк, аларны бастырырга гына кирәк, тупларга гына кирәк, мәчеткә тупларга кирәк. Халкыбызның күп кенә гореф-гадәтләре динебез белән бәйле. Аларны барлауны һәм халыкка җиткерүне район мөхтәсибәте Исәк авылы мәхәлләсе белән бергәләп башкара. Әлбәттә, бүген бик матур шундый чара узды. Ул инде безнең татар мөнәҗәтләр, гореф-гадәтләрне саклау, динебезне саклау, милләтебезне саклау шундый bir кичәсе, әлхәмдүлилләh. Кешенең эчке кичерешләрен, яшәү рәвешен чагылдырган мөнәҗәтләр әле дә языла. Розалия Юнусова күптән түгел вафат булган улына багышланган мөнәҗәтен әйтте. Төннәр буе йоклый алмадым. Бик авыр булды, бик авыр кичергән баламны югалткачтан 2 баласы калды, 4 яшендә, 6 яшендә 2 кыз бала. Шуңа күрә үзем төннәр буе уйладым, үзем яздым, күңелемне тынычландырдым. Розалия Юнусованың авылдашлары яңа Тинчәледән 2 ахирәт Руфия белән Зәүҗия апаларда мөнәҗәт бәйгесен көтеп ала. Бик кайгылы көннәремә туры килде. Иптәшемне җирләгәнгә 29 ел, 52 яшендә дөньяга киткән иде. Шунларга күрә кеше арасына барырга дигән. Уңайрак булыр дигән. Танышлар, билешләр менә. Төркемдәге кешеләр, бөтенебез мәктәптә эшләгән кешеләр, мәктәптә эшләгәннән соң лаеклы ялга чыккач, күбез дини белемнәр алдык. Иманыңны үзең сакла. Төп бүләк бәйгенең 1нче дәрәҗәдәге дипломы Рәзилә Сәләховага тапшырылды. Мин Самарада дингә якыная башладым һәм шул теләгем белән мөнәҗәтләр уку конкурсын ишеткәч, кичә ишеттем һәм катнашырга булдым. Исәк мәчетендә үткән фестивальдә катнашучылар арасында барысы да җиңүче. Буа якташлык җәмгыяте исеменнән Ирек Закиров аерым урын алучыларга акчалата, катнашучыларның һәрберсенә истәлекле бүләкләр тапшырды. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Буа районыннан.